Шуларның катнашы белән дөресен әйткәндә өчен матур иттереп бәхетле булыр өчен дип әйтер идем. Җиргә иңдерү дөрес инде. Дин әһелләре бигрәк тә инде алар әйтәләр. Җиргә иңдерергә кирәк дип. Дин әһелләренең тәкъдимен үзәктә тотып эшләргә кирәк дип мин аны саныйм. Шулай булырга тиеш тә ул. Моннан бит әле моны тагын бер яхшы ягы бар дип әйтим мин. Уйлап карасаң. Без моны уйладык эшләргә менә шушы быелгы чираттагы инде Болгар җыенына җыелганда бөтен Россия буенча мөселманнар аларның руханилары җыела, муфти хәзрәтләр җыелалар. Шуларның катнашы белән дөресен әйткәндә соңгы үзебезнең ниебезне ризалыгыбызны биреп тибен рәхмәтләребезне әйтеп җирләргә тиеш дип саныйм мин. Бу яхшы гамәл була. Яхшы гамәл була. Аннан киләчәк өчен дә ул үзе бер кагыйдәгә кирип китә инде ул. Бер кагыйдәгә кирип китә ул. Мин рәхмәтлемен моны шундый уй фикергә килгән бөтен үзебезнең хезмәттәшләребезгә, президентыбызга.